Камаллылар иң беренче булып дахи татар шагыйры Габдулла Тукай кабере янына килде. Күңелләрендә моңсулык, шул ук вакытта горурлык хисе. Бөек милләтнең бөек шәхесләрен хөрмәтләп искә алу, алар рухына дуга багышлау инде озак еллар дәвам итә торган күркәм гадәт. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Тукайдан ерак түгел танылган режиссер Марсель Сәлимҗанов, татарның беренче хатын-кыз артисты Сәхип Җамал Гыйззәтуллина Волжская, милли театрга нигез салучыларның берсе Габдулла Кариев җирләнгән. Мәрхүмнәрне искә алабыз, безгә хәтле эшләгән, аларның рухларына дуга укыйбыз, аларны искә алып, аларның традицияләрен искә төшерәбез, сакларга тырышабыз. Сезон ачылганда һәм сезон ябылганда биредә җирләнгән бөтен коллегаларыбызның барып хәлләрен белеп, каберләрен чистартып, аларга чәчәкләр куеп һәм дугалар уку белән тәмамлана торган иде. Менә бу кабристан иң тәэсирле, иң көчле вәгазчы, менә вәгаз шушы булыр. Менә шулай кабристанга килүебез üzülмәсен. Театрның яшь артистлары күңеленә дә мәрхүмнәр рухына дугада булу кебек күркәм гадәтне сеңдерергә тырышалар. Аллага шөкер, мин яшьләрендә алып килергә менә кайда кем жата, бөтенесен өлкәннәр беләләр, ә яшьләр белеп бетерми, шунысын күрсәтеп йөрибез. Бу традиция бөтен театрларда булырга тиеш дип уйлыйм. Чөнки киләчәкне син үткәнне белмәсәң, киләчәң булмый дип уйлыйм. Танылган татар драматургы Туфан Миңнуллин белән аның хатыны Россия һәм Татарстанның халык артисты Нәҗибә Ихсанова да яңа татар бистәсе зиратында җирләнгән. Театрның элеккеге директоры Шамил Закиров кабердә шушында. Артистлар аны яратып, ул безнең театрның әтисе дип атый. Минем күңелем шат ни өчен, чөнки быел без Шәрык клубын ачып җибәрдек. Марсель абыйның, Рәшидә апаның, Шамил Закировның хыяллары менә тормышка ашты. Минемчә, менә аларның рухлары шат. Бүген Зәңгәр шәл спектакле белән театрда 116-нчы сезон ачыла. Мәрхүмнәр рухына дуга кылып каберләренә чәчәк салганнан соң, Камал театры артистлары тамашачы каршына чыгарга әзерләнергә кайтып китте. Гөлназ Мирхәлилова, Чулпан Касыймова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.